Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, вәссалату вәссәламу аля Мухәммәдин вә аля алихи вә сахбихи әҗмәгыйн. Алла Тәгалә мактау булсын, пәйгамбәребезгә салават шәрифәләр булсын. Алла Тәгалә шушында җыелуларыбызны хәерле кылсын. Вәгазьләнеп, иманнарыбызны куәтләргә, дөнья өчен, ахирәт өчен файдалы сүз, файдалы фикер аңларга һәр барчабызга насыйп итсен. Әлхәмдүлилләһ, мәчеткә дип, хәерле урынга, иң хәерле булган урынга җыелдык. Әй, Аллаһ Тәгалә сөйләүчегә дә, тыңлаучыларга да хәерле сүз аңларга насыйп әйләсен. Быел шушы Гаилә елы буларак, гаилә мәсьәләсе буенча сезнең белән уртаклашып китәсе килә. Алла Тәгалә адәм баласын бар кылды, шулай бит, һәм инде беренче адәмне бар кылды һәм җәннәткә урнаштырды. Белгәнебезчә, җәннәттә бөтен нәрсә бар, шулай бит, ризыгы да бар, нигъмәтләре дә бар. Ләкин адәмнең ничектер күңеле тыныч булмады. Һәм инде Аллаһ Тәгалә хикмәт белән шушы адәмгә аның бер өлешеннән, шулай бит, аның хатыны, аның Аңа хатынны бар кылды. Хатынны бар кылды. Менә монда да Аллаһ Тәгаләнең бер хикмәте, бер хикмәте шушы дөньяда да яшәгәндә ир кешегә инде хатын-кыз кирәк, хатын-кызга ир кеше кирәк. Шушы тулы булсын өчен, бәхетле булсын өчен, тулы бәхетне Тотысын өчен. Һәм инде беләбез, Аллаһ Тәгалә безне гыйбадәт кылыр өчен бар кылды, шулай бит? Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, Әгъузу билләһи минәш шәйтанир раҗим, Ва ма халактул җинна вәл инса илля лиягъбудун. Мин кешеләрне, җеннәрне гыйбадәт кылыр өчен бар кылдым, ди. Гыйбадәт кылыр өчен бар кылдым. Һәм инде гадәттә кеше гыйбадәт дигәч, Намаз укуны гына күзаллый, намаз уку белән генә, ураза белән генә чикләнә. Һәм инде гыйбадәт дигәч, мисал өчен, мәчеттә утыруны гына күзалламый, күзаллый, күзаллый. Мисал өчен, кеше кайдадыр бер хәерле эш эшләүне изгелек дип Күрмәскә мөмкин. Күрмәскә мөмкин һәм икенче бер яктан шушы дөрес түгел аңлау бар һәм шуңа бәйле рәвештә кеше, мисал өчен, мәчеттә инде тәртипле, шундый яхшы булырга мөмкин, ә инде мәчеттән чыгып киткәч, бераз үзгәреп китәргә мөмкин. Ә менә шуңа күрә Һәм инде шушы динебез, ул күркәм, бөтенесен үз эченә алган, ул инде тормыш рәвеше безнең, тормыш рәвеше. Һәм шуңа шул ук инде без гаилә кору, балалар үстерү, болар да изгелек була, болар да гыйбадәт була. Моның өчен дә Аллаһ Тәгалә әҗер-савап бирә. Беләбез инде, бервакытны өч кеше Пәйгамбәребез янына киләләр һәм инде пәйгамбәребезнең ничек күп гыйбадәт кылганын, ураза тотканын белгәннән соң, шунда берсе әйтә, Мин, ди, һәрвакыт ураза тотачакмын, ди. Бер дә авыз ачмыйча, ягъни пәйгамбәребезгә бер яктан пәйгамбәребез кебек күп изгелеккә ирешү нияте белән, Яхшы ният белән бер яктан, яхшы ният белән мин ураза тотачакмын өзлексез, ди. Өзлексез, ди. Икенчесе әйтә, мин төннәр буе йокламыйча гыйбадәт кылачакмын, ди. Төннәр буе гыйбадәт кылачакмын, намаз укыячакмын, йокламыйча, ди. Өченчесе әйтә, мин, ди, өйләнмәячәкмен, ди. Мин өйләнмәячәкмен, ди. Һәм инде пәйгамбәребезгә, галәйһиссәлам, шушыларның әйткән сүзләре ишетелгәч, пәйгамбәребез, әйтелә инде, ачулы да булды, ди. Һәм инде әйтте, чынлыкта, чынлыкта беренчесе әйткән иде, мин ураза тотам, дигән иде, шулай бит, пәйгамбәребез әйтте, мин ди ураза да тотам, кайсы көнне инде авыз ачам, ягъни ураза тотмыйм. Ягъни көн саен түгел ураза. Шулай бит. Икенчесе әйткән иде, мин төне буе намаз укыйм дип, пәйгамбәребез әйтте, мин ди кайсы вакыт бер өлешен инде намаз укыйм, шулай бит? Бер өлешен намаз укыйм, бер өлешен йоклыйм. Һәм өченчесе, мин өйләнмим диде, аның инде нияте өйләнгәч, гаилә, балалар бар, шулай бит, аларның хакларын үтисе бар. Шуңа күрә намаз шушы гыйбадәтләргә ничектер кимчелек килер сыман дип Уйлап, шундый нияттән әйтте. Һәм мин өйләнәм, диде. Һәм мин өйләнәм, ягъни өйләнеп, гаилә корып яшәүче, дип әйтте Пәйгамбәребез, галәйһиссәлам. Һәм инде бу минем сөннәтем, диде. Бу минем сөннәтем. Һәм кем Минем сөннәтемнән баш тартса, бездән түгел, диде. Бездән түгел, ягъни бу инде мөселманнарның юлы, урталык. Шулай бит, җәмәгать? Бер яктан инде, әйе, нинди яхшы, нинди мөһим гыйбадәт булып тора безнең намаз, ураза, ләкин шул ук вакытта инде менә моннан аңлашыла, шушы мөселман кешесе инде бөтенесенә вакыт табарга, бөтенесенә тигез итеп вакытны бүлергә тиеш икәнен шушыннан аңлашыла. Шушыннан аңлашыла. Һәм пәйгамбәребез шулай ук сөендереп әйтте, берәү өйләнсә, диде, өйләнсә, диненең яртысы булды, ди. Диненең яртысы булды, инде яртысы өчен таква булсын, диде. Яртысы өчен таква булсын. Менә монда диннең яртысы дигәндә нәрсә, ничек дип аңларга микән? Ничек аңлыйсыз микән? Диннең яртысы булды, ди. Ягъни гаиләле булу диннең яртысы. Шулай бит? Минем дә үз вакытында инде сорау туган иде шулай. Монда инде хикмәте шул, өйләнмәгән кеше, ягъни динебезне карасак, анда шактый мәсьәләләр бар, ир-хатын арасында мөнәсәбәт, балалар арасында мөнәсәбәт, әти-әнигә карата булган мөнәсәбәт, шулай бит? Һәм инде кеше өйләнмәсә, менә бу мөнәсәбәтләр язылган өлешен диннең үти алмый. Ягъни, хәтта инде гаиләле булу, гаилә мөнәсәбәтләр ярты дин кебек бер мәгънә килеп чыга. Бер мәгънә килеп чыга, әйе, менә шуңа күрә, әйе, диннең яртысы булды ди, әйе, кем өйләнсә яки инде кияүгә чыкса шул ук, шул ук мәгънәдә, шулай бит? Әйе, гаиләле булды кем, әйе, инде диннең яртысы булды, яртысы өчен тәкъва булсын, ягъни инде Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыелырга тыелып яшәргә тырышсын, диде. Әй, шул ук гади генә гаилә кору, инде балалар үстерү, ул шулай ук изгелек. Шулай изгелек булып тора һәм ул пәйгамбәребезнең әйткән сүзләреннән бик яхшы итеп аңлашыла. Әй, пәйгамбәребез, алейһиссәлам, инде шулай сөендереп әйтә, нинди бәхетле, ди, Нинди бәхетле, ди, шул хатын, ди, кайчан, ди, үзенең иреннән балага узса, ди. Үзенең иреннән балага узса һәм шушы корсагында баласын корсагында йөрткән чагында һәр көнне, ди, көне буе ураза тоткан, төне буе намаз укып чыккан әҗер-савапка ирешә, ди. Көне буе көне буе ураза тоткан, әй, төне буе намаз укып чыккан әҗер-савапка ирешә, ди. Ягъни тугыз ай буе, шулай бит гадәттә дип әйтик, гадәттә тугыз ай буе шушы баласын йөртә һәм инде көне буе ураза тоткан, төне буе намаз укып чыккан әҗер-савап. Әлбәттә, инде монда дөрес аңларга кирәк, җәмәгать, шундый хәдисләр, шундый Сүзләр ишеткәч, теге намаз, фарыз намаз укымасаң да була дип, андый ялгыш фикер килә күрмәсен инде, бигрәк тә апаларга, шулай бит, әйе. Монда инде сүз бара, өстәмә савап турында сүз бара. Шулай бит, фарыз намаз инде, әлбәттә, безнең бурыч, һәм инде ул фарыз намаз, биш вакыт намаз үтәлеп барырга тиешле, үтәлеп барырга тиешледер. Әйе, һәм тудыргандагы күргән авырлыклары өчен, ди, хәтта, ди, фәрештәләр дә белми, Аллаһ Тәгалә шуның хәтле күп әҗер-савап яза, ди. Фәрештәләр дә белми, Аллаһ Тәгалә шуның кадәр күп әҗер-савап яза, ягъни шундый авырлык белән тудыра, хәтта инде шушы Теге үлем кебек шулай бит, шундый авырлык белән тудыра, шуның өчен Аллаһ Тәгаләнең бер рәхмәте, бер рәхмәте шушының шушы авырлыкны узган өчен шуның хәтле күп әҗер-савап яза. Баласын һәрбер имезгән саен бер кешене үлемнән алып калган әҗер-савап булыр, ди. Бер кешене үлемнән алып калган әҗер-савап булыр, ягъни баласын имезмәсә, Үлеп китәр иде, шуның кебек инде шулай бит, һәрбер имезгән саен, һәрбер ашаткан саен, әй, шушы баласын бер кешене исән калдырган савап булыр, ди. Һәм баласы төнлә борчылып, әнисе шуны карап чыкса, шуны карап чыкса, 70 кол азат иткән савап булыр, ди. 70 кол азат иткән савап булыр, ди. Һәм инде баласына ике яшь булгач, баласына ике яшь тулгач, фәрештә килеп, шул хатын-кызга әйтер икән, савап эшләвеңне дәвам ит, дияр. Савап эшләвеңне дәвам ит, дияр. Ничек аңларга дигәндә, инде тагын бер гөнаһ кайтара дигән сүз. Шулай бит, тагын бер гөнаһ кайтара дигән сүз. Ни өчен дигәндә, аңлашылды инде, корсагында йөрткәндә, көне буе ураза тоткан, төне буе намаз укыган савап шулай бит, тудырганда да савап, имезгәндә дә савап, әйе, төнлә карап чыкса да савап, һәм инде дәвам итеп әйтә, Пәйгамбәребез алейһиссәлам, шушы савап нинди хатынга дигәндә, Аллаһы Тәгаләгә буйсынучы һәм инде иренә буйсынучы ди. Аллаһы Тәгаләгә буйсынучы һәм иренә. Ягъни ир хакы да мөһим. Шулай бит, ир хакы да мөһим монда. Әлбәттә, шулай ук инде икенче хәдис бар. Кемнең ире риза булса, кемнең ире риза булса, шул хатынга җәннәтнең кайсы ишегеннән телисең, Әй, шунысыннан сайлап керә алыр. Әй, ягъни җәннәтне сайлап керә ала, әгәр инде ире риза булса. Әй. Шулай ук инде пәйгамбәребез ирләргә дә киңәш итеп әйтә, хатыныгыз белән һәрвакытны яхшы мөгамәләдә булыгыз, ди. Хатыныгыз белән һәрвакыт яхшы мөгамәләдә булыгыз. Һәм инде хатын-кыз кабыргадан яратылган, ди, һәм бераз кәкрерәк. Әй, бераз кәкрерәк, ди. Әй, аның инде кәкре өлеше, ди, өске өлеше, ди, өске өлеше, өске өлеше дигәндә аның теле. Аның теле. Әй, шуңа күрә, әй, турайтырга тырышсагыз, ди, турайтырга тырышсагыз, сындырып җибәрүегез бар. Турайтырга тырышсагыз, сындырып җибәрүегез бар. Әй, шуңа күрә хатыныгыз белән һәрвакыт яхшы мөгамәләдә булыгыз, ди. Аның инде, Һәр әйбернең үзенең хикмәте бар, җәмәгать. Шуңа күрә инде галимнәр дә чагыштыралар. Ир белән хатынны корабль белән чагыштыралар. Корабль белән. Мисал өчен, диңгездә корабль йөзә, корабль йөзеп бара. Һәм инде менә бу корабльне алсак инде бу ир кеше, шулай бит, ир кеше. Бер яктан инде күренә корабль, менә йөзә ир кеше, әмма тормышта күренә. Ләкин инде корабль үзе генә булса, ул инде бара алмас иде. Шулай бит, аста винтель пропеллеры булмаса, шулай бит, пропеллеры әйләнмәсә, корабль туктый. Корабль туктый, ә менә бу пропеллер винтель инде, монысы хатын-кыз диләр. Монысы хатын-кыз диләр, ягъни хатын-кыз теле белән әзрәк инде әйләндерсә, шулай бит, әйе, ирен Ирен, ире инде тормышта яхшы барачак. Ире тормышта яхшы барачак, һәр әйбернең үзенең хикмәте бар. Әйе, изгелек дидек, җәмәгать, шулай ук инде гади генә, әй, мөселман кеше өчен гади генә гамәлләрдә дә изгелек була. Гади генә гамәлләрдә изгелек була. Менә гаилә кору, балалар тудыру дидек, шулай бит, аларны тәрбияләү. Хәтта инде, хәтта ки, Хәдистә килә, ир белән хатын бер-берсенә яратып карасалар, ди, Алла Тәгалә шул вакытта аларга яратып рәхмәт, рәхмәте белән карар, ди. Бер-берсенә яратып карасалар, Алла Тәгалә шул вакытта ир белән хатынны үзләренә яратып карар, ягъни Аллаһның рәхмәтендә булалар. Әйе. Бер-берсенең яратып кулыннан тотсалар, ди, яфрактан, агачтан яфрак коелган кебек, гөнаһлары коелыр, ди. Агачтан яфрак коелган кебек, әй, гөнаһлар коелыр, ди. Әле җомгада да шушы тема да бар иде, шушы хәдис тә бар иде. Җомга вәгазендә дә сөйләгәч, аннары мәҗлескә барасы булды шимбә көн бер гаиләгә. Әй, кичә, ди, кайттым да, ди, хатынның Кулыннан тоттым, нәрсә булды дип әйтә, ди, кызым, ди. Нәрсә булды сиңа дип әйтә, ди. Менә яхшы сүз әйбәт бит инде ул, җәмәгать. Әйбәт, вәгазь шул ук, хәерле сүз инде ул яхшы. Нәрсә булды сиңа ди, безнең ди гөнаһлар коела дип әйтәм, ди, гөнаһлар коела. Кайвакытта инде шулай мөселман белән мөселман да инде кул биреп күрешсә, гөнаһлар коела. Шулай бит, кайвакытта инде болай белгән кеше белән күрешәбез дә, болай аяк белән болай астан сыпырам мин шулай. Теге коелып-коелып, монда инде уже өскә хәтле менде име, уже дальше коелсын өчен әзрәк ишәргә кирәк теге. Әйе, шундый аңлаган кеше белән инде әлбәттә инде. Ягъни менә гади генә, гади генә гамәл, гади генә гамәл һәм инде шушы динебезнең хикмәте гади генә гамәлгә дә нихәтле изгелек, нихәтле яхшылык салынган. Нихәтле яхшылык салынган, гади генә карап торганда гамәлләр булса да. Алла Тәгалә әйе, шушы никахлы булуны безгә кушты, шулай бит. Һәм инде шулай ук беләбез сәдака мәсьәләсен, әй, сәдака дигәч тә кеше уйлый, сәдака акча бирү генә дип уйлый. Акча бирү генә дип уйлый. Юк, чынлыкта инде ул, менә пәйгамбәребезнең, аләйһиссәлам, әйткән хәдисендә дә аңлашыла, Күллү мәгъруфун сәдака, диде. Ягъни һәрбер изгелек сәдака, диде. Һәрбер изгелек, һәрбер яхшылык сәдака. Хәдисләрдә килә, яхшы сүз сәдака, диде. Шулай бит? Елмаю сәдака, диде. Юлдан нәрсәнедер алып кую комачаулаган, бу да сәдака. Ягъни бу да изгелек, әй, моның өчен дә әҗер-савап була. Моның өчен дә әҗер-савап була. Ә шул ук инде гаилә кору, гаилә кору, кору гаилә мөнәсәбәтләре өчен дә инде Аллаһ Тәгалә безгә әҗер-савапларын насыйп итә. Бер вакытны фәкыйрь кешеләр пәйгамбәребез янына килделәр, алейһиссәлам, һәм әйттеләр, Йә Рәсүлуллаһ, ди, йә Рәсүлуллаһ, байлар безне узып киттеләр. Байлар безне узып киттеләр, әй, ни өчен дигәндә, без намаз укыйбыз, ди, алар да намаз укыйлар, без ураза тотабыз, алар да ураза тоталар, ләкин алар бай булгач, сәдакалар бирәләр. Сәдакалар, ягъни байлыктан инде өлеш чыгаралар, ди. Өлеш чыгаралар алар, ә без инде фәкыйрь булгач, әйе, без бу, ягъни сәдака бирә алмыйбыз, байлыктан өлеш чыгара алмыйбыз, шуңа күрә без артта калдык, алар уздылар, ди. Пәйгамбәребез инде хикмәтле итеп җавап бирде, Әйе, чынлыкта, ди, алай дияргә ашыкмагыз, ди, чынлыкта сез сөбханаллаһ дисәгез, бу сәдака, диде. Сөбханаллаһ, ягъни Аллаһ кимчелектән пакь дип, инде зекер итәсең инде Аллаһны, әлхәмдүлилләһ дисәгез, бу сәдака, диде. Лә иләһә иллаллаһ дисәгез, сәдака, диде. Юлдан кешегә комачаулаган әйберне алып куйсаң, бу да сәдака, диде. Бу да сәдака, диде. Шулай ук Пәйгамбәребезнең хәдисләрендә килә, бер кеше бу кешеләргә комачаулый дип бер әйберне алып куйды, ди, һәм Аллаһы Тәгалә шуның өчен аның гөнаһларын кичерде, ди. Ягъни ихлас кына бер кечкенә генә изгелек, шулай бит кайвакытта инде машинада барганда Туктап, алып куясы да килми. Каядыр ашыгабыз инде барырга, кайтканда инде кайтырга ашыгабыз шулай бит, ләкин шушы менә кечкенә генә гамәл, гамәл һәм инде аны ихлас итеп эшләгәндә әҗер савабы шуның хәтле күп була. Икенче хәдистә әйтелә, хәтта кем ди, алып куйса, берәү алып куйды ди, Комачаулый торган әйберне, һәм Аллаһы Тәгалә аңа рәхмәт әйтте, ди. Ягъни галәмнәрнең Раббысы Аллаһы Тәгалә шул кешегә рәхмәт әйтте, ди. Рәхмәт әйтте, ди. Ягъни менә монда аңлашыла, нинди генә изгелек эшләсәң, инде ул савап була, шулай ук дәвамында килә, яхшылыкка чакыру сәдака, диде. Начарлыктан тыю сәдака, диде, һәм инде ахырында әйтте, хәтта, ди, үзегезнең Хатыныгыз белән йоклыйсыз икән, инде бу да сәдака, диде. Бу да сәдака, диде. Һәм шунда инде сәхабәләр аптырап сорадылар, Йә Рәсулуллаһ, без инде рәхәтлек алабыз, шуның өчен дә савап буламыни дигәч, Пәйгамбәребез әйтте, Әгәр никахсыз чит хатын белән булса, ничек булыр иде? Әлбәттә, зур гөнаһ булыр иде. Әлбәттә, зур гөнаһ булыр иде, әй шуның кебек үзеңнең никахлы хатын яки ир белән, шулай бит, әй шушы никахлы гаиләдә, әйме, шушының эчендә изгелек, шушының эчендә савап инде Аллаһ Тәгалә яза. Һәм инде беләбез, икенче ягын да бар, зина кылу, ягъни никахсыз шушы ир белән хатын йоклавы, бу инде бик зур гөнаһ, бик зур гөнаһ һәм инде, әлбәттә, җиде зур гөнаһның берсе, диде пәйгамбәребез. Шулай бит, җиде зур гөнаһның берсе. Һәм бер яктан менә Алла Тәгалә зинаны тыйды, шулай бит, һәм инде икенче яктан шуның шуңа альтернатива буларак безгә никахны тәкъдим итте. Ягъни бер әйберне тыеп кына калмады, шулай бит, аның инде хәләл, саваплы, хәерле юлын күрсәтте. Бөтен бөтен яклап та караганда хәерле юлны безгә күрсәтте. Пәйгамбәребез вакытында бер Берәү килеп, пәйгамбәребез иптәшләре белән торганда әйтте, Йә Рәсүлуллаһ, ди, миңа, ди, зина кылырга рөхсәт бир әле, диде. Зина кылырга рөхсәт бир әле. Һәм шунда сәхабәләрнең инде ачулары килде, әйме аңа инде, ягъни ачыктан-ачык әйтә бу. Килде дә, әйме мисал өчен, теге Алла сакласын инде, начар уй килеп кереп китәргә мөмкин, шайтан башка атарга мөмкин. аны инде әстәгъфирулла дип, теге баштан чыгарырга тырышасың. Чыгарырга тырышасың, теге начар уй килсә, ояласың ул уйдан. Шулай бит? Ә бу инде ачыктан-ачык гөнаһ, ачык гөнаһны килеп, читенсенмичә пәйгамбәребезгә әйтте, шундагы кешеләр янында инде кычкырып әйтте. Әйе. Һәм пәйгамбәребез хикмәтле менә монда, хикмәтле аны инде үзенә якынрак чакырды һәм инде шушы аны хикмәтле итеп тәрбияләде. Әйтте, Менә бу зина кылуны син, ди, теләр идеңме, ди, берәрсе синең кызың белән кылуны? Әйе. Теге инде әйбет әйтте, әлбәттә, ди, кызарып чыкты, әлбәттә, юк, йә Рәсүлуллаһ, ди. Әлбәттә, юк, йә Рәсүлуллаһ, ди. Пәйгамбәребез әйтте, кешеләр дә инде шулай ук кызлары белән кылуны теләмиләр. Ә син теләр идеңме, ди, әниең белән кылуны? Әниең белән кылуны. Әйе. Һәм инде, йә Рәсүлуллаһ, әлбәттә, юк, ди. Әйе, әлбәттә, юк. Һәм инде әйтте пәйгамбәребез, кешеләр дә алай теләмиләр. Теләр идеңме, ди, синең Кызың белән берсе кылуны. Ул инде әйтте, Юк, йә Рәсүлуллаһ, әлбәттә юк. Әйе. Һәм инде, теләр идеңме, ди, әтиеңнең апасы белән яки әниеңнең апасы белән. Әйе. Юк, йә Рәсүлуллаһ, ди, һәм инде шуның кебек, әй, менә кемнеңдер инде ул кызы, шулай бит, кемнеңдер әнисе, кемнеңдер сеңлесе, кемнеңдер апасы, шулай бит, менә бу шундый итеп пәйгамбәребез тәрбияләде һәм пәйгамбәребез Аның күкрәгенә кулын куйды һәм, Йа Раббым, шушы гөнаһтан күңелен чистартсаң иде, дип дога кылды. Һәм инде шул сәхабә дә әйтә, Пәйгамбәребез янына кергәндә, ди, зина минем өчен шуның хәтле ярата торган, шундый омтыла торган әйбер иде, ди. Һәм инде Пәйгамбәребез галәйһиссәлам яныннан чыкканда, ди, зинага карата минем инде нәфрәт иде, ди. Менә Пәйгамбәребез шулай инде хикмәт белән җайлап, шулай иттереп тәрбияләгән. Шулай иттереп тәрбияләгән. Менә монда да зур хикмәт, җәмәгать. Теге бөтен нәрсә дә шулай бит ул, менә үзеңә кагылганда икенче, үзеңә кагылганда икенче, берсе шулай сөйли, Берсе, ди, дингә басты, намаз укый, ди, уразалар тота, ди, ләкин, ди, зина гөнаһыннан инде чистарынып бетә алмый. Чистарынып бетә алмый, инде вәгазьләп карыйм, шулай да итеп карыйм, болай да итеп карыйм, ди. Әй, шуннан соң, әй, шуннан соң, инде имам Шәфигыйның сүзләре бар, әйтә, зина ул әҗәт, ди. Зина ул әҗәл, ягъни, әйе, әгәр син зина кылсаң, гаиләң әгъзасы, Алла сакласын инде, шулай бит, гаилә әгъзасы шул әҗәтне түли. Ягъни син зина кылсаң, хатының шул әҗәтне түләргә мөмкин, яки кызың шул әҗәтне түләргә мөмкин. Шул ди, шуның хәтле тәэсир итте тегеңә ди. Әйе, менә ул тегесе кызык кебек, шулай бит? Ләкин менә болай итеп карасаң, инде ул әлбәттә, әлбәттә, шушы куркыныч һәм инде беребез дә аны теләми. Беребез дә аны теләми. Ә шуңа күрә менә бу шушыннан соң теге оңга килеп, шушы гөнаһны ташлау, ташларга сәбәп булды ди. Ташларга сәбәп булды ди. Һәм инде, әлбәттә, әй, менә бу куркыныч. Әлбәттә инде кеше тәүбә итә ала, тәүбә итә ала, Алла Тәгалә гафу итүче, Алла Тәгалә кичерүче. Әйме, бер вакытны Бәни Исраил кавемендә бер зиначы бер хатын була. Зиначы бер хатын була, ул матур була һәм инде кешеләр акча түләп аның янына килә торган булалар. Һәм бер гыйбадәт кылучы, гыйбадәт кылучы шушы хатын өй каршыннан узганда, шулай аңа күзе төшә һәм инде аңа гашыйк була һәм инде аңа керәсе килә. Һәм инде ул акча эшли, һәм инде аның янына керә, акчаны түли һәм шул вакытта инде калтырый башлый. Калтырый башлый, тегесе, теге хатын әйтә, нәрсә булды, ди, һәм инде Бу әйтә, Аллаһ Тәгалә, ди, шушы гамәлне кылып, күреп тора, шушы гамәлне күреп тора бит, ди, рөхсәт ит, мин китим, ди. Әйе. Һәм инде шушы теге хатынга да тәэсир итә, бу инде чыгып китә, теге хатын да тәүбәгә килә. Тәүбәгә килә, кара, ди, менә бу кеше, ди, Аллаһ Тәгалә күреп тора, ди, әй, шушы гөнаһтан инде синең ул гамәлне, бу гөнаһны кылганың бар идеме, ди. Ул әйтә, юк, ди. Юк, ди, теге ир кеше инде, ир кешедән сорый. Бу ди менә бер тапкыр да кылмаган һәм инде шушындый курыкты һәм инде тәүбә кыла һәм инде гыйбадәтләр кыла башлый һәм күпмедер вакыттан соң шушы ирне эзләп шушы шәһәргә бара һәм инде аның өенә бара, өен таба, Сорап һәм ул битен каплаган була. Шакып чыгара һәм инде битен күтәргәч, теге ир шул хатынны таный һәм инде шушы гөнаһка омтылуын искә төшерә һәм инде куркудан йөрәге ярылып үлә. Куркудан йөрәге ярылып үлә һәм бу хатын моңа кияүгә чыгарга дип ниятләп килгән иде. Ниятләп килгән иде һәм ул әйтә, мин ди менә ерак җирдән ниятләп килгән идем кияүгә чыгарга, бу инде вафат булды, вафат булды, берәр ир туганы юк микән ди, шушы изге кешенең. Һәм инде Әйтәләр, аның бер ир туганы бар, ләкин ул фәкыйрь, диләр. Ләкин ул фәкыйрь, ул фәкыйрь булса, мин бай, ди. Мин бай, ди һәм инде шушы кияүгә чыгарга үзен тәкъдим итә һәм кияүгә чыгып, бергә яшиләр һәм инде әйтелә, шушылардан җиде изге бала туа, ди. Җиде изге бала туа. Монда, әлбәттә, җәмәгать, дөрес аңларга кирәк, әйме, шушы Монда дөрес аңларга кирәк, тәүбә ишекләре ябык түгел. Шулай бит, кеше нихәтле генә түбән дәрәҗәгә төшсә, нихәтле генә инде зур гөнаһлар кылса да, шушы тәүбә итә ала, Алла Тәгаләгә кайта ала. Инде, мисал өчен, зина кылсаң да була дип уйлый, уйлый күрмик инде берүк. Ни өчен дигәндә, чөнки пәйгамбәребез алейһиссәлам әйтә, кеше ди зина кылганда Иманы чыга һәм инде болыт кебек баш өстендә торыр, ди. Болыт кебек баш өстендә торыр. Алла сакласын, инде шул вакытта үлеп китсә, шул вакытта үлеп китсә, инде имансыз китүе бар. Имансыз китүе бар, Алла сакласын. Әй, шуңа күрә инде, әлбәттә, бу зур гөнаһ. Шуның өчен инде Алла Тәгалә безгә никахны тәкъдим итте. Шулай бит, никахны, һәм инде беләбез, никахның шартлары бар. Никахның шартлары бар. Әлбәттә, иң беренчесе иманлы булулары. Шулай бит, иманлы булулары һәм бик мөһим инде, җәмәгать, менә бу балаларны тәрбияләү һәм үскәч иманлы, тәүфыйклы иргә кияүгә чыгарга, иманлы, тәүфыйклы кызга өйләнергә шушы омтылсыннар өчен Әти-әнинең зур бурычлары. Алайса инде кайвакытта теге хәзрәт буларак та никах укыйсың, шулай бит, гади генә лә иләһә иллаллаһ сүзләрен дә авырлык белән әйтүчеләр бар. Монда, әлбәттә инде, без имам кешеләр, имам кешеләр иман сүзен әйтсә, шулай бит, чын күңелдән ышанам дип, әй, шушы сүзләрен әйтсә, без укыйбыз никах, ләкин инде Шушы егет белән кыз чын күңелдән әйтмәсәләр, никахның шарты үтәлми һәм инде аларның никахлары булмый булып чыга. Әй, булмый булып чыга, шуңа күрә инде алар теге хәзрәт укысын гына дип әйтә икән, Алла сакласын, шулай бит, инде хәзрәт Әллә нихәтле озын догалар укыса да, шулай бит, матур хөтбәләр укыса да, никахның шарты булмаса, шарты булмаса, иман булмаса, теге тел белән генә әйтеп, күңел белән ышанмасалар, Алла сакласын, никах юк булып чыга һәм инде зина кылып яшәү килеп чыгарга мөмкин. Әй, шуңа күрә икенчесе инде мәһәр, шулай бит, егетнең кызга бүләк бирүе, егетнең кызга бүләк бирүе, кызның инде шул бүләктән риза булуы. Бу шарт булып тора, шулай бер олырак абый өйләнергә дип, менә ди, хатын никах укытасы килә ди, миңа килде дә инде хәзрәт буларак, әйтә, менә ди, нәрсәләр эшләргә кирәк ди. Бу олы олы кеше инде, теге туганнар, якыннар гына шулай күп кеше булмый ди, никах укытып, шулай бергә яши башлыйсы иде ди. Яхшы, бик хәерле гамәл, әйтәм. Ничисе була миңа ди, менә шулай шартларын аңлаттым инде. Беренчесе иман сүзләре әйтү, алар инде авылда беләсең бит инде, татар, мөселман, иманлы дип инде ышанабыз шулай бит. Икенчесе инде мәһәр димен. Мәһәр, ягъни егетнең кызга бүләк бирү, менә син бүләк бирергә тиеш. Шулай мәһәр дигәч, бу әйтә, Рифат ди, Давай без мәхәлләп тормыйк әле, ди. Просто никах кына укыйк менә, ди. Мәхәлләп тормыйча, ди, просто никах кына укыйк, ди. Тагы инде аңлатам, теге мөхерләп ятма әле дип. Бар бит татарларда инде мөхерләп ятма дип. Шулай дип аңладым икән инде. Әй, аннары инде бу бит шартын әйтәм, менә шулай тәртибе бар инде, шунсыз дөрес булмый. Все, аңладым ди, икенче көн инде көмеш набор алып кайтып инде бүләк итте. Бүләк итте. Әй, шулай ук инде шаһитләр, шулай бит, шаһитләр булуы тиеш. Егет ягыннан, кыз ягыннан, әмма һәм инде үзләренең ризалыгы һәм, әлбәттә инде, әти-әнинең ризалыгы бик мөһим. Шулай бит, әти-әнинең ризалыгы бик мөһим. Әйе, аны инде үзең әти-әни булгач бигрәк тә аңлыйсың, әйме, кайвакытта теге яшьләр уйлап җиткермичеме инде, бик сирәк кенә булса да инде очрап куя шулай. Теге әти-әнигә әйтмичә, теге никах укытулары мөмкин. Ә никах укытулары мөмкин. Менә мисал өчен, инде үземнең теге балалар булгач, мисал өчен, миңа әйтмичә инде берсе өйләнеп куйса, аны инде күңел берничек кабул итми инде. Шулай бит, чөнки инде анда 20 елмы син туганнан башлап һәр көн шулай бит шуны шуны тәрбияләдең, кеше булсын дип Тырыштың, шулай бит? Әй, тырыштың һәм инде ул, әлбәттә, бик зур әдәпсезлек була. Бик зур әдәпсезлек була. Әй, шуңа күрә, әлбәттә, менә шушы шартлары үтәлү мөһим. Шартлары үтәлү мөһим. Ир белән хатынны Алла Тәгалә Коръәндә бик матур тасвирлый. Ир кеше хатынга кием кебек ди, кием, кием кебек, хатын-кыз иренә кием кебек. Ир кеше дә, хатын-кыз да бер-берсенә кием кебек ди, ягъни кием белән чагыштыра. Менә бу дөньяда да кием безне Ничек эсседән, суыктан, төрле зарарлардан саклый, шулай бит? Әй, шуның кебек инде ир кеше хатынын, әй, хатын-кыз ирен, әй, тормышның эссе-суык зарарларыннан саклап, яклап торырга тиеш булалар. Шулай инде киемнең тагын бер вазыйфасы, ул безне зиннәтләп күрсәтә. Зиннәтләп күрсәтә һәм инде матурлап күрсәтә. Шуның кебек инде ир кеше хатынын бизәп тора, хатын-кыз ирен бизәп тора. Һәм шулай ук инде кием ул безнең кимчелекләрне дә яшерә. Мисал өчен, кеше инде тазарак булса, шулай бит, шундыйрак кием киеп, инде ул шул кимчелеген яшерә. Әмма шуның кебек инде Ир кеше дә шулай ук хатынының кимчелекләре булырга мөмкин, ул инде шуны яшереп торырга тиеш. Шулай ук инде ир кешенең дә кимчелекләре булырга мөмкин, хатын-кыз шуны яшерергә, хатын-кыз кимчелекләре булса, ире дә шуны кешедән инде яшереп тору, әлбәттә, мөһим. Әлбәттә, мөһим. Әлбәттә, һәрбер кешенең инде кимчелеге бар. Теге бөтен яктан да уңган, булган кеше элек тә булмаган, хәзер дә юк, шулай бит? Һәм инде алга таба да булмаячак. Алга таба да булмаячак. Һәм бер бер бабай өйләнмәгән, авырып киткән дә инде, картайган бу, авырып киткән, туганнары, якыннары җыелганнар, хәл белдергә килгәннәр һәм инде сорап куйганнар, ничек өйләнмәдең, бабай, менә өйләнсәң инде, Шушы авыр чагында ярдәм итүче булыр иде бер, дигәч, теге бабай әйтә икән, мин, ди, идеальный кеше эзләдем. Идеальный, камил кеше эзләдем бөтен яктан да. Ә ничек тапмадыңмыни, дигәч, теге бабай әйтә икән, тапкан идем берне, ди, тапкан идем, ләкин, ди, ул миңа кияүгә чыкмады, чөнки ул да идеаль кеше эзләгән. Идеаль кеше эзләгән, ягъни мин дә идеаль түгел. Шулай бит, мин дә идеаль түгел, ә шуңа күрә миңа кияүгә чыкмады, ди. Миңа кияүгә чыкмады, ди. Һәрбер кешенең кимчелеге була, әлбәттә, кимчелеге була, диде. Холкында, мисал өчен, холкында, гадәттә, мисал өчен, ир кешенең инде каны кызучан була. Шулай бит, каны кызучан була. Теге айга бер, атнага бер ир кешенең инде каны кыза. Каны кыза һәм каны кызарга тиеш тә. Тиеш тә, инде каны кызмаса, инде чирле кан була. Чирле кан була. Әйме? Ләкин инде менә шушы ир кешенең каны кызганда, каны кызганда, әй, хатын-кыз инде 100 процент түгел, 200 процент права булса да, әйе, ирем, дөрес әйтәсең, нәкъ шулай, нәкъ син дигәнчә генә дип торасы. Алайса инде нәтиҗәсе авыр булырга мөмкин. Шулай бит? Әлбәттә, инде дөрес сүзне әйтмәскә дигән сүз түгел, әмма әйтәсе, сөйләшәсе, киңәшәсе, ләкин менә бу кызган чакта, кан кызган чагында түгел. Шулай бит? Әле бәлки инде соңрак, Инде кич белән тынычлангач, әлбәттә, киңәшеп, фикерләшү, үз сүзеңне әйтү мөһим. Мөһим, әйе. Һәм инде шушы бик мөһим инде гаилә булгач, ике, ике гаиләдә тәрбияләнеп үскән кеше, һәр гаиләнең үзенең кагыйдәләре бар, шулай бит, кагыйдәләре бар, бер-береңә ияләнү өчен бераз инде вакыт кирәк. Вакыт кирәк һәм инде бигрәк тә башында шулай ук инде сөйләшү дә кирәк. Сөйләшү дә кирәк, аңлашу да кирәк, шушы бер-береңә ияләнү өчен вакыт кирәк һәм инде шулай ук әйтелә, Хатын-кызны үпкәләтә торган бер сүз әйтсәң, ди, хатын-кызны үпкәләтә торган бер сүз әйтсәң, шуны тигезләр өчен дүрт яхшы сүз әйтергә кирәк, ди. Әй, бер үпкәләтә торган бер сүз әйтсәң, әй, шуны тигезләр өчен инде дүрт яхшы сүз әйтергә кирәк. Әлбәттә, биш-алты булса, тагы да хәерлерәк. Тагы да хәерлерәк. Әлбәттә, инде менә бу мәхәббәт инде ул күктән генә килеп төшми, шулай бит. Аның өчен инде, әлбәттә, тырышлык кирәк, бер-береңә хезмәт итү кирәк, бер-береңә яхшылык эшләү кирәк, яхшылык эшләү кирәк. Шулай булганда гына гаилә инде тату була, матур була, әйме. Һәм инде, әлбәттә, шунысы да бар, шушы Гаиләнең нәтиҗәсе буларак инде балалар, шулай бит, балалар һәм инде алар безгә, аларның кылган изгелекләре безгә дә язылып торачак. Безгә дә язылып торачак, хәтта инде хәдистә килгәнчә, шулай бит, кеше үлгәч тә гамәл дәфтәрләре ябыла, әйме, шушы изгелек эшли алмый кеше, шуңа гамәл дәфтәрләре ябыла, ә өч төрле кешенең инде гамәл дәфтәре дәвам итәр, ди. Беренчесе, сәдакатул җария, дәвамлы изгелек, дәвамлы яхшылык, ягъни кешеләргә файдаланырга нәрсә генә калдырса да кеше, әй, кешеләр файдаланганда аңа савап барып торачак. Икенчесе, файдалы гыйлем, файдалы һөнәр өйрәтеп, ягъни кемнедер хәерле әйбергә өйрәтеп калдырса, шуның белән гамәл кылганда өйрәтүчегә үлгәч тә барып тора. Һәм инде өченчесе, хәерле изге балалар, ди. Әти-әнисенә дога кылсалар, әй шушы әти-әнисенә әҗер-савап булып барып торачак, әй шулай ук хәдистә килә, бер кешенең җәннәттә дәрәҗәсен күтәрәләр, нинди сәбәп белән дигәч, син балаң, син үлгәч балаң калды, сиңа дога кылды, шуның сәбәбендә дәрәҗәңне күтәрәбез дип.